Яшь әни бишек җырларын интернетта эзләп таба. Моңлы көйләр әбиле балачагыма алып кайтты ди Диана. Онытылып барган җырларга яңа сулыш бирүчеләргә рәхмәте шиксез. Сизәм минем әбинем кулымны башымда и һәр вакыт елыйсларым да килә, елмайысларым да килә. Бишек җыры баланы тынычландыра дигәни, татарча сөйләшә белмәсә дә, әлли-бәли бәү сүзен такмаклап йөри Тимур. Старовойтовлар иҗади гаилә, әтиләре Данил әлегә бишек җырларын уйный белми, ләкин өйрәнергә теләге бар. Кичкенә вакытта Якутиядә яшәдем һәм минем әнием татар җырлары куйган. Шуңа күрә мин татар җырларны бик яратам. Бишек җырларын Лия Дәүләтьярова башкара. Дусты Айрат Хәсәнов борынгы бишек җырларының сүзләрен таба. Архивларда утырып, нотларында барлый. Әлегә әсәрләр югалмасын өчен уртак хезмәтләрен интернетка урнаштыралар. Айрат изучал различные музыкальные архивы. Иң мөһиме онытыла барган бишек җырларын яңадан халык хозурына чыгару иде аның теләге. Мин күңелемә охшаган бишесен сайлап алдым. Заманча аранжировка ясалса да, алар үз ахәңен югалтмады. Мы старались использовать эффекты. Бишек җырларын яздырганда без табигый бизәлешләр кулланырга тырыштык. Мәсәлән, җил шавы, кыңгыраулар чыңлавы, шулай ук татар музыка уен кораллары тавышында керттек, бик яратып эшләдек. Бишек җырлары эленгән сайт сентябрь айында ук эшли башлый. Аларны теләгән һәркем тыңлый ала. Ихтыяҗ булган очракта тагын берничә җыр яздырга исәплиләр. Әлли бәлли бәү. Әлегә бишек җырларын Каминыкта татар сайтында тыңларга мөмкин. Ә инде алар тиздән башкалабызның парк һәм скверларында да яңгыраячак. Чулпан Касыймова, Алмаз Ятинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.